Сәхнәнең көчен бала вакытта ук татый ул. Сәхнәдән әйтелгән сүзнең көчен кечкенәдән абайлап ала. Әнә бер төркем баланы мунча ләүкәсенә утырткан да концерт бирә Гөлзада. Бер-ике тиенгә билет алып керәсе икән бу концертка. Билет саткан акчасын кая куя икән бу кыз дисезме? Ә ул булай итә. Каләм, дәфтәр ише нәрсәләр сатып алып, тамашачысына тарата. Әмма бер заман бу хәлләрне әтисе белеп ала. Белеп ала да бу эшне тыя. Әмма җырны тыеп буламыни. Тамашачылары белән болыннарга чыгып китә Гөлзада. Билетлылар гына түгел, билетсызлар да иярә аңа. Нинди генә вакыйга булмасын, нинди генә авыр хәлдә калмасын, кечкенәдән чыгу юлын таба белә торган була ул. Гыйлем башлана гаиләдән, әти, әнидән. Әти, әни, әти уңган кеше. Ой, уңган кеше, андый кеше юк. Тирә-юньдә әти шикелле кеше юк. Беренчедән аның бөтен инструментлары бар иде. Ул вакытта бит инструментлар юк иде. Инструментлар бит ул теге кибетләр дә юк. Әти үз куллары белән ясый иде бөтен инструментларны, төргеләрне, бу отверткаларын да шүкечләре әллә ничә аның шүкеш. Һәм авыл кешеләре бөтенесе әтидән алып торалар иде. Ул чанада ясый, ул дугаларын, ул таш кыя теге зиратларда кешеләрнең каберләренә куер өчен гарәпчә яза әти. Гарәпчәне дә белә, латинчаны да белә. Әни дә латинча язадыр хатны. Аннан соң аның күн итек тегә, тире или. Шул иләгән тиредән күн итектелә теге безнең теге шырмада калыплар, аяк киеменең калыплары, бик күп калыплар, төрле размерлар. Әле хәзер дә алар исән, күрәсең ул балаларга да теккән. Балалар өчен дә теккән. Менә шулар аннан соң кешеләрне давалый. Ул үләннәр җыядыр, үләннәрне беләдер. Без аннан үләннәрне өйрәнеп калдык әтидән. Ул кешеләрне ашказан авыртса, берәр җир авыртса, әтигә киләләр. Әти ниндидер бер үлән дип бирә, менә шушыны эчәсең дип, аңа төнәп бирә. Шулай торып, аннары теше сызласа, тешне алдырга кирәк булса, мондый саплы, озын шундый келәшчә, шул келәшчә белән безне кулларыннан тегенең аякларыннан тоттыра. Шулай торып, шуның белән шул итеп кенә әти тешне сыдырып аладыр. Аннары кешенең аягы, кулы сынса. Ой, машалла, ул аны утырта, ул аны бәйләп, нитеп куя. Әти, әлбәттә, бик уңган кеше булган. Ул каян өйрәнгән? Искиткеч, ул менән нәрсә эшләсә дә курыкмыйча алынадыр. Аннары біз үй төзедек. Миңа ул вакытта 8 яшь булган икән. Үйне авылда теге нидән нәрсәле опилкадан төзедек. Опилка тактадан уртасына шул опилканы салып. Безне һәммәбезне бастырып куйды, менә шулай итеп, тукмак тоттырып. Һәм без төйбез опилканы, безнең өскә салып тора, кырыйдан инде салып тора үзе. Менә шуны төйбез. Һәм әйтә, әгәр дә менә моннан салкын чыкса, кыш көне, менә сине менә моннан өстән яңадан кертәм дә, син шуны төясең. Шуңа күрә без шундый тырышып төябез. Үй салдык бергә. Авыл кешеләр әйтәләр, ничек бу үй белән яшәрсез, тактадан кем үй сала дип, бөтен кеше көләдер. Ул сугышта күреп кайткан. Сугышта шундый өйләрне күргән. Әниемнең исеме Хатирә. Әни бик ак, теге Балташ ягыннан, әним Сосна авылыннан. Ул теге ак як.
Болгарлар күчкәннәр инде Арча якларына. Теге заманда Болгарны яулап алгач, алар күчкәннәр Балтачлар. Алар Балтачлар Арчаларга караганда да алар ак як, чиста, уңган. Әнинең яулыгы бер генә иде. Ак яулык, ул аны кичтән юып, сабын белән мич буена булай илеп куядыр я. Иртә белән инде ул кипкән, иртә белән ул аны алып бәйлидер я. Әнинең алъяпкычы икәү иде. Бер алъяпкыч белән киеп ул эш эшли, икенче алъяпкычны берәрсе килсә, кеше килсә, шундук алъяпкычны алыштырып куядыр. Бәйрәмнәрдә дә алъяпкычсыз әнинең йөргәнен хәтерләмим ул. Һәр вакыт ул теге атрибутика, ул ни булырга тиешле әйбер. Менә шундый әнинең күңеле бик йомшак күңелле. Һәм ул сөйләшмәде дә, бик күп сөйләшмәде дә. Шулай аркадан сөйәйде, баштан сыпырайды. Әни белән сөйләшәдер, әни аркылы гына әти белән. Әни дипломат инде, шуның әни аркылы әти белән сөйләшәбез. Әти белән турыдан-туры сөйләшү булмады. Шуңа күрә менә без бөтен тормышның бөтен теге нишкәлекләрен тыеп үстек. 8 бала, 4 кыз, 4 малай. Ул 4 малайның кулыннан тальян, мандолина, баян төшми. Ул 4 малай агач, тимер эшендә оста була. Чөнки әтиләре бар белгәнен балаларына өйрәтеп калдырырга тырышкан. Кызларына тегү машинасында тегәргә дә әтиләре өйрәтә. Гөлзадага бу осталыгы гомере буе кирәк булып чыга. Костюмнарны теләгәнчә үзе тегә. Ике сугыш үтеп кайткан Гомер абый дөнья күргән, киң фикерли торган кеше була. Колхоз рәисе итеп куюлары юкка гына түгел. Әмма бу әле синең һәр адымыңны тикшереп торалар дигән сүздә. Беренче тапкыр аны 9 майда халыкка салют күрсәтәм дигәндә сарык абзарына ут капкач алып китәләр. Икенчесендә миңа сукты дип берәү шикаят язгач. Сугуның җитди сәбәбе була. Сугыштан соң таралып яткан колхозны бер йодрыкка төйнәү җиңел түгел. Бай яши дип көннәшүчеләре дә табыла. Без теге әйбәт яшәдек. Ни өчен әйбәт яшәдек? Аш булмадык әти булганда. Чөнки бөтенебез эшләдек. Ул безне команда бирә, без бөтенебез эшләп куябыз. Әти киткәч, без ачлыкны күрдек. Шуңа күрә мин ипинең кадерен беләм. Ипи минем өчен миңа бер нәрсә кирәкми. Миңа рестораннар да кирәкми, миңа тәмле ризыклар да кирәкми. Миңа ипи булса, ипи шәй мин беләм, мин исән, мин яшим. Ул вакытта әтине икенче тапкыр алып киткәч, шундый хәл булды. Тикшерәләр, ине тикшерәләр, бөтен инең иданасларына кадәр төшеп тикшерделәр. Һәм кая синең акчаң? Кешеләр әйтәдер, бай яшиләр имеш. Кая бай инде? Ашлы туклы инде. Менә бер тәлин табакка менә шулай әни пешерәдер, теге бутка. Шуннан шул табакта уртасына әз генә май салып куя. Шуннан безнең сыер бар, әлбәттә сыер бар. Шуннан кырыеннан шулай итеп кашык белән алып бер табактан шулай ашыйбыз. Кеше уйлый, безнең тамагыбыз тук дип. Без дә аш идек. Шул вакытны бердә исемнән чыкмый, әтине алып киткәч, тикшерделәр, бөтен җирне тикшерделәр. Ишекне бер әтидән сорыйлар икән. Мин хәтерлим ул моментны. Әтидән сорыйлар, кая акчаң? Әти әйтә, менә ишектә минем акча. Әнә, ишекне ачам, ябам. Ишекне ачкан сайын, япкан сайын минем акча шунда ишектә. Ишек минем акча суга дип әйтә икән әти. Әти битенә башка нәрсәне күздә тотып әйткән. Бу ишекне ачкан сайын, япкан сайын эшкә барабыз, эшлибез бит инде. Эшлибез. Шуннан булар теге дураклар ишектәге анда теге ни белән дермантин белән нителгән иде, тышланган иде. Шуны кискәннәрен хәтерлим. Ярып
Ике яктан шуны ярып кисеп бетерделәр. Акча эзлиләр, имеш. Шуңа күрә менә бала чакта хатирәләр, алар гомерлек. Менә ипи. Әбием колхозга ипи пешерәдер. Апаларым, абыйларым мәктәптән җигерешеп кайтып киләләр дә ипи изләтәләр миннән. Ипинең исе, мин менә 1-2 километр ераклыкта ипи заводы булса, мин аны сизәм. Мин эзлим бөтен җирдән, арыш араларыннан, анда кайда нәрсә араларыннан, бөтен нәрсә идән асларына да чыгып китеп эзлим. Чөнки әни яшереп китәдер ипине, киртекләп китеп. Шуннан табалсам бирәм инде буларга. Кисеп инде тагын киртекләп куям. Табалмасам әбигә җибәрәләр. Бар әбигә, мин бала карыйм иде. Мин бала караучы. Мин әле укырга кирмәгән. Әбигә барам, әби бәбәй җылый. Ипи бир, зинһар өчен ипи бир инде. Бер генәсен ипи бир. Әбинең ипи мондый кара арышыннан, менә шундый бие гиде ипи. Шуннан күкрәгенә әби аңлый инде. Күкрәгенә миңа кисеп бирә. Юка гына иттереп шулай. Шул ипине булай итеп тотам да, алып кайтып бирәм. Тегеләр шалт алалар да сызалар. Миңа бер тамчысы да юк. Аннар икенче көнне тагын шулай көн сайын. Мен әйтәм, миңа бирмисез, бармыйм. Юк, бирәбез. Бу юлы сиңа бирәбез, бар. Әби тегеләргә бирми. Үзегез барыгыз. Юк, әби сиңа бирә. Чөнки мин бәби карыйм. Бәбигә дип алам бит. Ипине имезлеккә салып, шәйнәп, баланың ими авызына каптырабыз бит инде. Шундан тагын барам, тагын алам, тагын булар минем алып. Менә шулай итеп, бер тамчысын да капмыйм. Барам. Теге гомер буе шулай булдым. Ышандым кешеләргә. Гомер буе ышандым. Алдасалар да, алдадылар. Әмма бик күп алдадылар. Әмма ләкин рәнҗимим ул алдаган кешеләргә дә. Әмма менә ышанмыйчы, кешеләргә ышанмыйчы, бу дөньяда кешедән шикләнеп яшәргә мин яши алмыйм. Чөнки мин бик ихлас кеше. Гөлзада Сафиуллина сәхнәгә бер вакытта да гади генә костюм киеп чыкмас. Һәр эшендә мәгънә бар аның. Татарның шигүле бизәкләренең һәр кайсының үз урыны, үз мәгънәсе булган кебек. Үзе дә кечкенәдән шигү чигеп үскән кыз бит ул. Без шигү чигеп, бөтен теге кияүгә чыгарга теләгән апалар шигү чияләр иде. Кияүгә чыгарга әзерләнәләр иде. Бөтен кызлар инде ул бирне әзерлиләр иде. Biz de аларга булыштык инде, biz de әзерләдек инде аны. Ул теге караватка җәя торган җәймәләр, өстәлгә җәя торган җәймәләр. Ул аяк шылгауларына кадәр, ул теге тәһәрә чүпрәкләре, кул сырта торганы аерым, бит сырта торганы аерым. Ул кайнатага бирә торган сөлге аерым, шигүле сөлгеләр. Алар бөтенесе теге тәрәзә кашыгалары, менә мич буена куя торган, элә торган менә шундый кашыгалар. Алар да шигүле иде бөтенесе. Без аларны чиктек бөтенесен. Менә бүген дә мин рәхәтләнеп чигалам, авылымда менә шулай буеннан буена илдем шигүле. Шундый буеннан өйнең бер бүлмәнең шулай кухняның, менә шулай итеп буена аппак очларына шилтәрләр илеп һәм шулай итеп шигү белән, шундый матур шигүле. Сеңлем әйтә, ак монда бармый апай. Әйтәм, ак кайын чиктек бөтенсен. Аннары куйгач, әйтәм, ярар, син миңа булышма, мин үзем шулай итеп язып нитеп куйгач, аннары әйтә, ой, матур булды, син моны каян беләсең? Соң әйтәм, балачактан. Менә шуларны уйлап карасагыз, менә шылгау, аяк шылгавы. Аяк шылгавы ул җигетенә инде кияүгә чыгасы кешесенә аяк шылгавы, аның кайнатасына аяк шылгавы, ниләренә, кайын сеңелләренә, кайын инеләренә ул кул яулыклары, түбәтәйләр, калфаклар, менә шуларны без бөтенсен чиктек, бөтенсен без әзерләдек. Кайсы милләттә бар аяк шылгавының чигелгән аяк шылгавы? Бер милләттә дә ул юк. Бер кемдә дә юк ул.
Һәм бер кайчан булмаган ул. Бездә бар, безнең татарда бар. Ничек мин үз милләтемне хөрмәт итмим ди? Ничек мин кем икәнемне белмим ди? Шундый дәүләтләр, бөек дәүләтләр төзгән милләт. Ничек мин үземнең кем икәнемне белмим ди? Үзен белә башлаганнан бирле җырлап йөргән Гөлзаданың әтисе кызының җырчы булуына каршы чыга. Мин аны хәзер аңлыйм ди Гөлзада ханым. Әмма ул чакта ул җырлаудан барыбер туктамый. Җырлыйм, клубта, мәктәп концертларында катнашам. Клубта инде концертлар бара. Укытучым Халида апа, мәктәп Халида апа, әти җырларга кушмый. Син бар, аны сөйләштереп тор, ә мин шуларда барып клубта җырлап киләм. Әти белми. Халида апа сөйләштереп тора әтине, мин барып шундук итеп киләм. Аннан соң рөхсәт булмады җырларга. Кашып кына күрше авылга совхоз иде ул вакытта, совхоздың үзәгенә концертлар куярга барабыз. Смотр дип аталадыр ул вакытта. Смотрларга барабыз. Миңа барырга кирәк, чөнки мин арада шәп, авылдан бүтән кеше юк инде. Гармунчылар бар, җыр буенча инде мин. Шуннан соң кыш көне чанага мине нитәләр дә утырталар да чанага, анда тулыплар. Әти ат белән йөри. Әти каршыга килә икән. Шул истемдә калган. Булар Гөлзада ят. Яттым, өстемә тулыпны яптылар да минем өстемә утырдылар. Әти килә икән, карый буларга. Сәлам, Гомар абый, сәлам. Кая барасыз? Без смотрга киттек. Мин юк, әти күрә, мин юк. Әти кайта өйгә. Карый инде, мин юк. Кая, Гөлзада кая? Ул ниләр белән теге балалар белән каядыр нәрсәдер эшләп йөри шунда дип шайтып, әни нәрсә булса да нитә инде. Шуннан соң без смотрдан кич белән генә кайтабыз, төнне бөтен ишекләр ябык, әти белә инде. Минем хәйләне. Тәрәзәләр ябык бөтенесе. Ишекне бикләп керә, әни ачык калдыра тагын. Әни чыга да әтинең йоклаганын көтеп, ишекне ачык калдыра. Бу бара тагын ачык калдыра. Яба теге. Шулай итеп мин әкрен генә керәм. Кая ишек ябык була. Ишек ябык була. Бер тапкыр хәтерлим, тәрәзәдән кергәнемне, тәрәзәне ачык калдырган әни. Мин йөрим инде тәрәзәләрдән, бөтенесеннән кайсыннан кергә була. Кыш бит, аяк изе кала. Тәрәзәне ачтым, тәрәзә төбендә бутылка белән керосин тора. Керосин бутылка ава, керосин түгелә. Кіргенә шайтып шым гына яттым инде. Икенче көндә әтте бирде миңа. Мин аны аңлыйм хәзер. Аңлыйм. Артист булырга, укырга китергә рөхсәт бирмәде. Аңлыйм мин аны хәзер. Ул вакытта мин аңлап бетерми идем. Ул вакытта күңел белән теге нитәсең инде. Протез. Но хәзер мин аны аңлыйм. Мин үземдә хәзер балаларыма, оныкларыма артист булыгыз дип берсенә дә әйткәнем юк.
микән егете, кемдә икән өмете, уңган микән егете, кемдә икән өмете. Он 14 яшеннән сыер савучы булып эшли Гөлзада. Кичке мәктәпне тәмамлый. Аннары Казанда ветеринария институтын тәмамлап, Үзбәкстанга кошчылык фабрикасына эшкә җибәрелә. Инде җырчы булу теләге онытылды, бетте кебек. Әмма юк. Бу әле Гөлзаданың җыр сәнгатенә тәҗрибә туплап, дөнья күреп килә торган юлында бер кыска тукталыш кына. Ташкент театр институтының режиссерлык бүлегенә укырга керә. Драма түгәрәген җитәкли башлый. 6 ел ире Риф Сафиуллинны Татарстан белән Башкортстанга кертмиләр. Аның белән бергә татар яшәгән бөтен пишмак майкап чыгалар. Көне төне юлда. Әмма яшьлек инде ул. Авырлыкларга җиңел генә бирешмисең. Ә йөрәгеңдә мәхәббәт уты янганда бигрәк тә. Сөюдән баш әйләнгән, күңел күккә ашкан вакыт ул. Әмма бу сыналу вакыты да. Ә юл газабы, гүр газабы дигән борынгылар. Салкыннарда, ул бураннарда калулар, ул Оренбур далаларында калулар. Бер вакытны автобусыбыз туктады, буран, бензин бетте. Без чыктык ирем белән, баланы утырттым капотка, кызыма 6-7 яшьләр, чыктык, берәр машина килми микән, нәрсә килми микән дип.
автобустың самый захудалый улақта, қазір мен маркасын да хатırlamыйм, ул культура бүліклеріне бирәләр иде шундай автобусларны. Ул біткен машиналар инде. Шундан бір СК тракторы өтіп бара. Эх, мен айтам, әйдә, туктатыйк моны. Бу безне хәзер алып чыгар, тартыр. Бензин юк, машина, автобус нитте, теге батты инде, буран бит. СК тракторы туктады. Сөйләштек моның белән. Урыс инде әлбәттә уговаривать итәбез. Пожалуйста, безне алып чык. Без бит эшибез хәзер монда автобус булган кеше. Юк, алмады. Алмады, китеп барды. Юк ди. Не могу. Без киттек хәзер ирем белән авылга. Җыяу киттек. Эзлибез хәзер монда бер авылга барып, шуннан трактор алып килү турында хыялланабыз. Һәр киттек барабыз юлдан, юл каты. Юлның катысын югалттык. Теге без юлдан чыкканбыз уже. Кая барганны да белгән юк. Чөнки анда авыл аралары бездәге шикелле 3 километр, 5 километр түгел. Анда 20 километр, 30 километр авыл аралары бик ни. Шуннан бер 3 чакрым киткәннән соң мин әйтәм, Риф, әйдә кайтыйк, баланы алыйк. Баланы да алып китик. Ну инде битте, ничек ди хәзер. Мин әйтәм, әйдә кайтыйк. Бала нитә? Куркам. Ул автобуста калды. Баланы автобуста капот өстенә утыртып калдырдык. Иштә. Мен әйтәм, ул эшер, куркам баланы эшер дип. Мен әйтәм, кайтыйк әйдә, баланы да алыйк. Кайтып, шунда баланы алып, аны кофрга тыктык та, ирем аркасына кофрга нитеп бәйләп, аны утыртты да киттек. Киттек, уже таң атканчы бардык. Таң ата башлады, бер авылга барып җиттек. Юлда ничек? Шунысы кызык. Утлар күренә. Әле бит төн, караңгы. Теге кар, буран улый. Утлар күренә. Без шул утларга барабыз. Утлар дигәнебез, ул бүре көтүе булып чыкты. Менә каршыбызга килеп терәлде бүре көтүе. Зур көтү. Анда ничә бүре булгандыр белмим. Менә күзгә күз килеп терәлдек менә шулай. Без торабыз, ул тора, алар торалар. Нәрсә эшләргә дә белмим. Ишемнән укыйм, дуга укыйм. Дуга укыйм. Менә ничек мин Аллага ышанмаска тиеш. Дуга укым. Шул бүренең башлыгыдыр инде күрәсең. Иң алда бер зур бүре, бабай бурылып китеп барды. Көтүне алып китте. Безгә тимәде. Шуннан без киттек. Таң ата башлады, бер авылга барып җиттек, урыс авылы. Шуннан безне шул кешеләр, ирем шунда бала белән калдырды. Без диттек, безне теге самогоннар белән удылар, ниттеләр, ичерделәр безгә. Безне мич башына менгереп яткырдылар. Өстебезгә тулыплар ябып, ирем шул хуҗа белән киттеләр трактор артыннан, трактор алып, тегендә алып барып, теге балаларны шул автобусны чыгардылар. Автобусны сөйрәтеп алып килделәр бу авылга. Балаларның, анда балалар димин, яшь җегетләр. Алар Уфадан иде. Музыкантларыбыз безнең Уфадан иде. Шәп музыкантлар. Акыллылар иде шундый. Бер-икесе урыс иде аралары. Булай татар балалары. Шундан тегеләрнең кайсының аяк бармагы өшегән, кайсының бурны өше инде өшегән, кайсының колак өшегән. Консерваториягә алмыйлар аны. Керер өчен мөмкинлекләре бар, әмма мәдәният министрлыгыннан рөхсәт кагазе юк. Рөхсәт кагазын бирмиләр аңа. Шулай да Гөлзада Зөләйха Хисмәтуллинадан дәресләр ала. Укытучысы аңа бернигә карамый җырларга, рәхәтләнеп җырларга куша. Аннары Гөлзада Илһам Шакиров, Әлфия Авзалов белән бер бригадада эшли башлый. Күргәнегезчә, язмыш укытучыларын каршысына чыгарып тора аның.
Концерт Гөлзадә Сафиуллина эшчәнлегенең бер юнәлеше генә. Тагын бер мөһим хезмәте аның студия. Җыр гына түгел, халыкның рухи хәзинәсен яздыру өчен куллана ул аны. Коръән тәфсирен яздыру идеясе. Аны Рамил хәзрәт Юнус белән тормышка ашырып, 13 кассета чыгару ул вакытта зур яңалык була. Халыкка Коръәнне аңлатуның омтылышы бу. Ә мөнәҗәтләр пластинкасын әле рөхсәт булмаган заманда төнлә качып яздыра Гөлзада. Саксык бәйте, Кыйса-и Йосыф. Инде кат-кат укудан, кулдан кулга йөрүдән таушалып беткән бу китапларны халык тастымалга төреп саклаган. Кечкенәдән шушы кадерле бәйет мөнәҗәтләргә хөрмәтне, яратуны күреп тоеп үскән Гөлзада авылларда гастрольдә йөргәндә борынгы җырлар, мөнәҗәтләрне магнитофонга яздыра башлый. Татар яшәгән җирдә нинди инҗе таба, аны Казанга алып кайта. Америкага баргач тапкан җыр да шуның бер мисалы. Студиясендә Салих Сәйдәшев, Фәтхрахман Әхмәдиев кебек шәхесләребезнең әсәрләрен туплап яздыра Гөлзада. Үз заманының шагыйрьләрен яздыра. Кырым шагыйрьләренең кайчандыр тыелган шигырьләрен Казанга алып кайтып, тәрҗемә иттерә. Аннары язмасын чыгара. Бар хезмәте татарны берләштерүгә юнәлгән. Сөембикә варислары фестивале моның ачык дәлиле. Bütün dünya balaları barşağızda, aş yalang'aç bulsağız da arsağız da, siz tınlağız bizдің tatar balaların, sizge деген tilekleri barallarının. Şunu jırlap, şehir buylap barabız. Anda deniz yarında бар tege heykel salıngan, deportasiyalangan tatarlar, Kırım tatarlarına bağışlangan, anda onlar көп кіші үлген, шулардың исем фамилиялар yazıp koyulgan şunday bir heykel var. Hem şunda anda yazılgan, sen olmasan ni yaltı var, ni deniz var, ni ada, sen olmasan gaziz halkım, niye kirek bu dünya? Şundan bu Baybulat şiir söyley, Mərsiyəni, Taqtaşının Mərsiyəsin, onu anda tağın әлі Құр'аннан сөзләріне кіртіп неткенлер алар, ясағанlar, аны тулlandırып, шундай иттіріп оланы, Камил шундай матур тіріп ясаған, һәм уландарса, сіз қайда идегіз? Менә бу сарайлар, алтын сарайлар җимерелде, бұлар җимерелгәндә, батырлар үлде, батырлар үлгәндә, сіз қайда идегіз? Дип нашаттырып, итәйме? Анда түзәрі түгел. Нишләргә? Миңа һәр бер атна калды фестиваль башланырга, акча табырга кирәк. Шуннан тагын инде мин әйтәм, минем ярдәмчем шул бер Аллаһ Тәгалә генә. Йөзләп хатлар яздым. Бер кем бер тиен акча бирүче булмады. Бер урыс кешесе кесәсеннән 1000 сум акча шайтып чыгарып бирде. Бер урыс кешесе. Бірін тасым yok. Шунан соң мен айтам, менің Аллаһ Тәгаләм бар бит әле. Бу бит минем иң зур теләгем. Түні буе укып, намаз укып, жылый-жылый мен айтам, Раббым, мин синнән бүтән акча сорамас идем, булай иттереп мен айтам, бу шушы фестивальне үткәрергә генә миңа ярдәм ит инде. Шулай иттереп җылап сорадым. Икенче көн иртә белән шалтырата бер кеше, минем бар иде элек студиям, ул Киров районында bir taşlandık bina, şul binanı alıp şunu remontlap çıkkan idim. Ol zor binaydı, 400 kvadratni metr. Şunu anlar arendaga bergen idim. Bu studiyani tüy başlagaç. Şul kişi şaltırata. Gülzada hanım, satasızmı yok mu indi bu? Min satırga tilegen idim indani. Köpten tilegen idim satırga. Amma lakin ol bik arzangına beye koydu da indi. Arzanga be satası kelmey. Bir 10 yıl şulay satılmadı o.
Шундан бу бер 10 ел шалтыратмаган кеше миңа шалтырата. Нитәсезме ди, сатасызмы ди. Мен сатам. Давай 1 миллион акча сал кисәңгә. И кил. Бүген үк срочно кил. Калганын килгәч яшербез. Моңа аңлаттым, мен әйтәм, менә шундый хәл фестивальне үткәрергә кирәк. Калгач мен әйтәм, документларны оформлять итербез, давай. Шулай итеп 1 миллионны алдым да киттем тегендә Кырымга. Шулай итеп фестивальне үткәрдем. Шундый итеп. Җыр аша үз тарихыңны тану Сөембикә варислары. Хәер, анда җыр гына түгел, һәр өлкәдән гыйлем бирә торган дәресләр дә үткәрелә торган була. Иң беренче сүзем булды. Хөсетлек хисен без монда җиңәргә тиеш. Менә хөсетлек хисе ул һәр кешедә дә бар. Әмма ләкин нәрсәдән ул килә? Мин шуны аңлаттым балаларга. Хөсетлек хисе килә тар күңеллектән. Тар күңелле була кем? Кем үзенең кем икәнен белми, аның талантының Алладан икәнен белми. Талант бит ул Алладан. Ул берәүгә менә мондый талант бирә, башка кешегә мондый бирә. Берәүгә бу өлкәдә, берәүгә бер өлкәдә, төрле кешегә һәм бөтен кешедә дә талант бар. Без ул миңа бик булышты иң беренче. Мин как раз армиядан кайткан вакыты эштә югы 90-нчы елларны үзегез беләсез инде анда шундый ни. Гүзапа миңа булышты, инструмент алып бирде иң беренче. Музыкантка инструмент кирәк бит. Шуннан эшләп киттек, и менә шушы вакытка хәтле бергә. Безнең двигатель Гүзапа, ул бөтен нәрсәне оештыра, без ничек кирәк шуны булышабыз. Гүзапаның гомер буена көрәш инде. Көрәшә татар милләт өчен, татар теле өчен. Менә бу "Эй татарлар" дигән җырны Искәндәр язды музыкасын. Искәндәр ул минем студиямны тулайымы белән алып бара. Ул монда аның белән иң беренче әле теге концертлар биреп кенә калу түгел. Иң беренче аранжировкалар ясап. Минем бөтен җырларыма аранжировкаларны ясаучы кеше ул. Әйкин Төркия даласы да шулай ук менә чыккан. Ул сизә инде, сизә ул бала Аллаһ Тәгаләдән аңа әйтәм бит берилгән таланты. Иң күренеклесе безнең Сөембикә ханым дип әйттем инде, Гөлзада ханым дип әйтер идем. Чөнки ул образлар икесе дә бик якын. Аның ниндидер менә әле кешелек, киң карашлылык, менә җылылыгы үзенә таләп итеп тора. Мин генә түгел, без бөтен гаиләбез белән шундый яратабыз Гөлзада ханымны. Гөлзада ханым әлбәттә ул бик талантлы оештыручы да. Ул ничектер барысын исәптә тота, күрә белә, инде алдан ук нәтиҗәләрен дә хәтта чамалый. Шуңа күрә менә ул тәкъдим иткән иде, әйтик, Төркиягә фестивальгә бару турында. Без тиз генә җыелып бардык һәм дә бик уңдык. Чөнки тамашачы да безне бик җылы кабул итте. Безнең белән барган балалар, алар башка булып кайттылар. Чөнки ул теге чит илләрне күрү генә түгел, әле ул бер зур тәрбия чарасы да булды. Гөлзада белән мин 2000 елда таныштым. Мин әле бала буларак Сөембикә варислары фестивалендә катнашучы буларак бардым Кырымга. Һәм әлбәттә инде Гөлзада апа белән танышу минем өчен ул бик зур бәхет, бик зур шатлык. Мин аның белән бик горурланам. Ул минем өчен шундый хатын-кыз буларак мисал. Чөнки беренче чиратта ул Сөембикә варислары фестивале миңа калса бик уникаль проект. Андый проектлар менә бүгенге көндә юк. Бөтен дөньяда сибелеп яшәүче, сәләтле татар балаларын берләштерүче фестиваль булды ул. Һәм әлбәттә, әлеге хатирәләрне менә искә төшерсәң, шуннан да искиткеч фестиваль булды. Һәм дөресен әйткәндә, бүгенге көндә дә менә шул елларда катнашучылар белән без элемтәдә, алар инде бүгенге көндә күбесе шундый
мәшһүр җырчылар булып беттеләр, күренекле сәнгать эшлеклеләре, атказанган артистлар. Һәм инде бу тагын бер кат шушы фестивальнең дәрәҗәсе турында әйтә. Дөрес милли хисләр туды, чөнки менә без татарлар, без күп, без сәләтле, без бөтен дөньяда сибелеп яшибез. Аннары соң фестиваль тәмамлангач, ел дәвамында ул безне, күбебезне үзенең өенә чакырып, тәмле чәйләр, тәмле ашлар белән сыйлап, тагын аралашып, араларны измәде. Һәм бу әлбәттә миңа калса бик кыйммәтле. Nugay ilini tabası, sizi bütün kungulüm yarası. Ay, imanı aklar için, halkımını yaklar için, vatanını saklar için, antımını haklar için. Bir yuduruk dinlelik, bir yuduruk dinlelik. Ay du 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 du, ay du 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 du, ay du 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 du, ay du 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 du. Ширинин бүгін қазір оқи, Америкада музыкотерапия деген не бойынша оқи, тауыш белән давалау, чөнки галимнәр, аның шул Америкадағы галимнәр теге урысча әйтсәм признали тавышының давалау сәләтенә ия икәнен һәм аны бер сүзсез алдылар, һәм ул монда да уйнап, гитарада да уйнап, шулайтыр бул давалый хәзер, укый, менә бил бетерә, иншалла. Әмма мин аны тавышы матур, тембр матур, әмма мин аны күкрәктән тавышы чыга, шундый матур тавышлы. Сөембикә варисларында үсте, нитеп җырлап үсте. Әмма мин аны бер кашанда беренче урын бирдертмәдем. Теге нитмәсен әле. Теге йылдыз шире булмасын, мин җырчы булам дигән уй булмасын дип, мен аны гел саклап килдем шулай. Бер елны гына 3нче урынны мин аңа бирдерттем. Аннары университетка кирде, социология. Социологиядә укый һәм ГИТИСка кирде. Ул теге созвездиедә, йылдызлыкта беренче урын алды, лауреат булды. Шуннан соң гына ул миңа әйтә, "Дәвани, син бит миңа бер кашанда беренче урынны бирмәдең Сөембикә варислары фестивалендә." Ә мин жюри рәисе. Мин аны сакладым. Мин аңлап сакладым аны. Аның өчен бик мөһим булды. Без татарча шигырьләр белергә, Тукай, Җәлилне белергә. Аның миллион проектлар, миллион эше булса да, ул барбер безнең белән утырып шигырь ятлады. Мәсәлән, тикшерде безнең бу шигырьне белүне. Безгә 5-6 яшь булганда, мәктәптәге беренче сыйныфларда укыганда, аңа бик мөһим иде. Менә безнең бу яктан ниндидер үсешебез. Уникаль шәхес дип әйтергә була, һәм инде аны төрле яктан карасаң, аны ниндидер шундый бер сәбәбен табырга авыр. Ләкин бәлки аның ниндидер үзенең ихтияр көче шундый ичендәге булган максатчан булуы, бәлки ул инде шундый тип сыйфат, шуңа күрә инде башка ниндидер башка сыйфатлар да шуннан үсеп килә. Аның берәр нинди булса да фикер килсә башына, хәзер инде ул аны эшли башласа, аның туктата алмыйсың 100%, һәм беркем туктата алмый, ул үзе дә туктата алмый, теләсә дә уже туктамый ул. Ләкин бу аның шундый сыйфаты, ул инде шундый көчле двигатель дип әйтик. Гөлзада Сафиуллина Тукайның сүзләрен бераз үзгәртеп әйткәндә, куеп куйган җырчы гына түгел, ул безнең татар дөньясында үзенең урыны, үзенең роле булган җәмәгать шиклесе дә. Ул яшь чагында ук шундый иде. Мин аның белән 80нче еллар башында таныштым. Әле студент вакытта ук Фәннур Сафин мәрхүм безнең шагыйребез таныштырган иде. Чөнки алар ул вакытта бик тыгыз хезмәттәшлек итәләр иде. Фәннур Сафин, Рифгат Тауллин һәм Гөлзада Сафиуллина. Фәннур абый инде шигырь җыр сүзләре яза, кейін Рифгат Тауллин җырлый, Гөлзада Сафиуллина, хәтта алар дуэтларда җырлыйлар иде икәү. Шул вакытта минем күңелдә ул бик кирип калган күңелгә ут борчасы кебек шундый теге җитез, йылгыр кайнап тора торган кеше булып Гөлзада апа. Ул
әлбәттә менә ул вакытта да сыңгырак та нинди милли чаралар булмасын, һәрвакыт килеп җитә, үзенең сүзен әйтә һәм бик шәп сөйли дә бит әле, ул бит җырчы гына түгел, ул сүз остасы да. Аннан соң да без әлбәттә аның белән аралаштык, мин аның студиясендә дә булганым бар. Әле күптән түгел 3нче ел Кырымда Чехов укулары булган иде, Ялта шәһәрендә, мин аның өендә дә булдым. Анда да ул мине шаккаттырды. Аның янына бөтен безнең теге милләттәшләр җыелып килде. Безне каршы алу вакытында инде. Шуннан соң Ялта урамында бер нинди кыенсынмыйча татар җырын җырлап җибәрде ул. Һәм бүтән халыклар да килеп шунда кушылды. Карап торалар, шапкатып, нәрсә бу дип. Кырым татарлары белән дә аның анда хезмәттәшлеге бик тыгыз. Мәгълүм ки, ул бит инде анда Кырымда Семика варислары дигән фестиваль үткәрә башлаган иде. Ул шактый еллар барды да, кызганыч хәзер юк. Әлбәттә, аңа ярдәм итәргә кирәктер дип уйлыйм Татарстан хөкүмәте дә, чөнки талантлы балаларны фестивале Кырымга алып бару, анда Кырым татарлары безнең кардәшләр белән аралаштыру, ул әлбәттә бик зур эш. Без менә шул киләбез дә, гомер буе менә шушыны җыябыз, менә шу изгелекләрне яки яманлыкларны җыябыз, аның һәммәсенең үз савыты, аның савыты бөтенесе безнең җаныбызда. Менә ни өчен Аллаһ Тәгалә, җан Аллаһ Тәгаләдән, ни өчен ул турыда сорарга кушмаган? Нәрсә ул җан? Без бит белмибез аны барыбер. Ничек кенә әйтсәк тә без аны белмибез. Минем бөтен нем шул иде. Нәрсә ул? Нәрсә ул? Кайда ул? Менә шуннан соң менә без шунда аны туплыйбыз икән. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә безне бу дөньяга китерә. Мин реинкарнациягә ышанам. Адәм баласы бу дөньяга бер генә тапкыр килми. Монда 100 тапкырда, 1000 тапкырда килүе мөмкин, ихтимал. Һәм мин аны ул турыда Коръәндә дә язылган. Әмма ләкин аны әйтмиләр генә. О язылган ул. Анда бит әйткән, әгәр дә сез менә мин кушканча яшәмәсәгез, минем шушы ниләремне үтәмәсәгез, мин сезне үтерәм, аннан соң сезне дуңгыз итеп тудырам дигән. Шундый ниләр бар, шундый җирләр бар. Уйланган кешегә анда бик күп нәрсәләргә җавап бар. Мәдәрис Әгъләмнең аңа багышланган шигъри искә төшә. Ул үз эшчәнлек белән үз эшчәнлекне икесен ике нәрсә дип саный. Үз эшчәнлек, үзе талант, тик шул гына алып чыга баш бирмәгән бәндәләрне олы сәнгать дөньясына. Халык белән бергә булу, үз эшчәнлек. Шуны инкар итүчеләр үз эшчәнлек дип язган Мәдәрис Әгъләм. Бу чыннан да шулай. Гөлзада Сафиевна һәрвакыт үзенең иҗаты белән безнең халык күңелендә һәм менә шушы халык белән бергә булуы, һәрвакыт халык арасында булуы, үзенең моңнары белән безне сөендерүе, әлбәттә, киләчәктә дә безнең яшь буынны да куандырыр. Минем әле бик зур хыялым бар. Иншалла, мин менә бу студиямны шуның өчен төзедем. Татар музыка сәнгатенең музеен төзү. Татар музыка сәнгате музее. Анда әдәбияты да, башка өлкәләрдә, анда теге инструменталь музыкада, анда җыр да, шигърият та, анда бөтенесен мин аларны туплап барам, тупланды, бик күп минем фанатикамда, бик күп шагыйрьләрнең, язучыларның тавышлары, теле тавышлары, алар инде юк бу дөньяда. Шул ук Зөлфәт һәм башка бик күп Сибгат абилар, бик күпләрнең һәм шушында китереп балаларны, мәктәп балаларын, аларга дәрес бирергә. Тәрбия үзәк төзү. Шундый үзәк. Минем бу зур хыялым, бурычым, һәм мин аны эшләп китәргә тиеш. Кечкенә чакта мин табиб булып уйнап, балаларның күзләренә су сала идем, ди Гөлзада Сафиуллина. Дәвалап, шифа табып, тирә-юнен гармонияле итү теләгеннән бу. Ул бүген дә шифа өләшә, дөньяның матурлыгын ача кешеләргә. Рухын ныганың,
һәр хезмәте, һәр омтылышы тирән уйлануларыннан туа. Ул үз халкының тарихына тоташкан. Тарихын акыл гына түгел, йөрәге белән тоючы шәхес. Көчле шәхес. Аның белән булганда без дә көчле. Яшен булып яшьләр халык без, hey татарлар!